Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Шаллыда 63-тә 15 йортын социаль ипотека программасы буенча куллануга тапшырдылар. Киләчәктә микрорайонда нинди үзгәрешләр көтелә, Гүзәл Габдуллина ачыклады. 2000-гә якын укучы 11-нче классны, 5000-дән артыгы 9-нчы классны тәмамлады. Шаллы мәктәпләрендә сугы коңгырау тантанасы узды. Бу хакта тулырак Әсәнханова. Бүген Шаллыга эш сәфәре белән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов килде. Ул яңа завод ачу тантанасында катнашты. КАМАЗ һәм Daimler Mercedes-Benz немец компаниясының уртак предприятиесендә кабина каркаслары ясалачак. Биредә елына 55 000 кабина чыгарырга җыеналар. Бу күрсәткечкә 2025 елга ирешү максат итеп куела. Моңа кадәр кабиналарны Германиядән кайтаралар иде. Заводта җитештерү процессы тулысынча диярлек автоматлаштырылган. Биредә йөзләп робот эшли. Шул ук вакытта завод ачылышы 700 эш урыны булдыру мөмкинлеген бирә. Эш 3 сменада оештырылачак. Завод КАМАЗ төзелүгә 50 ел тулачак юбилей елында ачылды. Рөстәм Миңнеханов социаль ипотека программасы буенча төзелгән йортта фатир алучыларны да котлады. 400 гаилә бүген 63-тә 15 йортыннан ачкычлар алдылар. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. 63-тә 15 йортын 2 ел элек социаль ипотека программасы буенча төзи башладылар. Шәһәрдәшләр фатирларын түземсезлек белән озак көттеләр. 6 ел көттек. Бик мотор, бик площадкалар бик мотор. Балалар өчен. 2 инвалидлар өчен дә ниләр машина куябылар бар. Яңа йортта бюджет өлкәсе хезмәткәрләре һәм дәүләт торак фонды программасында катнашучы оешма эшчеләре, Бөек Ватан сугышы ветераннары, ятимнәр, күп балалы гаиләләр яшәячәк. Быел микрорайонда тагын 3 йортны куллануга тапшырачаклар. Менә бу мотор йортта 403 квартир, шуның яртысыннан артыгы аның бюджет эшчеләренә, 72-се заводларда эшләүчеләргә һәм бүтән категориялар буенча хәл ителде. Әле монда тагын биналар бар, анда уйлап бетеребез. Сезгә тормыш өчен кирәк булган социаль объектларны булдырырбыз. Әлегә микрорайондагы балалар мәктәпкә 65-нче комплекска йөриячәк. Хәзерге вакытта инфраструктураны яхшырту өстендә эшлиләр. Комплексның уртасында ук 340 урынга исәпләнгән балалар бакчасы урнашачак. Бүген биредә төзелеш эшләре бара. Моннан тыш төзелеш эскизы буенча комплекста барлыгы 17 күп фатирлы йорт булачак. Гүзәл Габдуллина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Шоуда Бердәм Россия партиясы оештырган алдан тавыш бирүдә 43 меңнән артык шәһәрдәш катнашты. Бу сайлаучыларның 10,7% дигән сүз. Алдан тавыш бирүне оештыру комитеты рәисе Лилия Маврина сүзләренә караганда, республикада 26 майда оештырылган праймеризда барлыгы 400 меңнән артык кеше катнашкан. Шоуда алдан тавыш бирү ничек үтте? Бу хакта Әсәнханова сюжеты. Шаллыда иртәнге 8-дән 29 хисап участогы ачылды. Татарстан буенча аларның саны 460-ка җитә. Халык кичке 8-гә кадәр килеп тавыш бирү мөмкинлегенә ия. Безнең иҗат төркеме Мәләкә ягында 39-нчы мәктәптә урнашкан хисап участогында булды. Бирдә 800-дән артык сайлаучы исәпләнә. Күпләр тавыш бирүгә иртәдән үк килгән иде. Мин гомумән актив позициялы кеше, илдә бара торган вакыйгалардан читтә кала алмыйм. Әлбәттә, менә мондый вакыйгалар, алдан сайлау бирү моментлары бик файдалы һәм безгә уйланырга вакыт бирә торган гамәл дип кабул иттем. Бердәм Россия партиясы үткәргән алдан тавыш бирүдә республикада яшәүче сайлаучыларның һәрберсе катнаша ала. Бюллетендә күрсәтелгән берничә кандидатка теләктәшлек белдерү мөмкинлеге бар. Безнең участокта 870 кеше сайларга килергә тиеш. Шул сәгать 10-га инде безнең 20-25% инде килделәр, голосовать иттеләр. Тыныч эшлибез, әкренләп кешеләр киләләр. Хисап участокларының тагын берсе 78-нче Пушкин исемендәге пролицейда урнашкан. Бердә сайлаучылар күбрәк, 1650. Праймериз тыныч уза, кешеләр актив диделәр безгә биредә. Алдан тавыш бирүдә 231 кандидат катнаша. Нәтиҗәләр буенча Бердәм Россиядән 2019 елда узачак дәүләт советына сайлауларда катнашачак кандидатлар исемлеге формалашачак. Әсәнханова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз.
Шалудағы 68 білім ұшағында шығарылыш сыйныф оқушылары үшін соңғы қыңғырау шыңлады. Бұйыл барлығы 2000-ге яқын бала 11-ші сыйныфны 5000-нен артығы 9-шыны тәмамлай. Алдаларына жауаплы шөр дәулет имтиханары күті. Соңғы қыңғырау тантанасында көплер көз яшьләрен яшірмеді. Мәктәп белән хушлашу күңелле дә, моңсу да бәйрәм булып кала бирә. 40-нчы мәктәптә 11-нче сыйныфны 23 укучы тәмамлай. Соңгы кыңгырау һәркем өчен тормыштагы матур һәм мөһим мизгелләрнең берсе. Мәктәп елларын нинди генә булмасын, авырмы яки куанычлымы, алар кеше күңелендә онытылмас эз калдыра. Соңгы кыңгырау бәйрәмендә укытучылар да хисләрен яшерми. Алар укучыларга үз теләкләрен җыр аша җиткерде. 40-нчы мәктәптә узган тантанада шәһәр мэры Наил Махдиев та катнашты. Аның да яшь шәһәрдәшләргә әйтер сүзләре бар. Судьба каждого из вас, уважаемые ребята, девчата, в ваших руках. Дерзайте, не стесняйтесь, будьте пытливыми. 11 ел уку дәвамында дәрес сайын ишеткән кыңгырау шыңында бүген гел башкача яңгырый. Ты понимаешь, что прошел один жизненный этап, и за ним следует еще, потом следующий. И так потихонечку ты просто продвигаешься в жизни. Алдагы тормышларында укучыларны җитди сынаулар, яңа үрләр көтә. Бүген мәктәпне бетерүче балаларга инде бу аларның тормышында, алдагы тормышында зур уңышлар, аларның экзаменнарында зур уңышлар. 27 майда бердәм дәүләт имтиханнарының төп этабы старт алды. Һәркем өчен мәҗбүри булган математикадан имтихан 29 майда булачак. 9-нчы сыйныфлар өчен беренче мәҗбүри сынау рус теленнән 28 майда узачак. Ләйсән Ханова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Келесі мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 28 май көнне сәхәр 1:01 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачуын 9 сагат 56 минутта башлана. Аллаһ илчесе Рамазан турында булай дип әйтеп калдырган: уразаның беренче 10 көне Аллаһның рәхмәт көннәре, икенче дистәсе гөнаһлардан паклану көннәре һәм соңгы 10 көнне җәһәннәм утыннан котылу дәвре. Хәзер исә Рамазан аеның соңгы 10 көне бара, мөселманнар 4 июньдә ураза бәйрәмен билгели. Тоткан розаларыгыз кабул булсын. Біз сізге ешкіресі соңғы мәғліметі біз еді. Мен Алина Хисматуллина сіздің білен сау болашам. Иқтибарыңыз үшін рәхмет. Центр занятости информирует. Экономьте время и получайте услуги в сфере труда и занятости в электронном виде на сайте услуги.tatarstan.ru. Телефон 52 51 12. Платишь за связь больше 300 рублей в месяц. Пора сменить курс. Новый тариф «Все хорошо» с безлимитным интернетом и 1000 минут на звонки всего за 6,5 рублей в день. Закажи сим-карту на сайте start.leтай.ru. Балтателеком. Город Казань. ОГРН 103 163 021 31 20.